Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarovchilar, efirda fikr topshiruvi. Biz әлеге studiyada o'zimizga ko'rkam fikrdoshlar izlaymiz. Ikki shaxs ham bir fikr, qolgan albatta topshiruv davomida belgili bo'lar. Bugungi topshiruvda qatnashganlar dunyoviy fikrni taqdim etadi. Populyar jirchi, Tataristonning ot qozongan artisti Royaz Fasihov. Xayrli kun Royaz. Xayrli kun, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Diniy fikrni taqdim etadi. Telekanalımızın yakın dostu, merkezimizin Gadil Meşit İmam Hatibi Rüstem Hazret Bakirov. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Hazret. Aleykümselam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Biz indi hürmetli fikirdaşlar, topşuruğumuzun qodiginde sıradan başlarak önükken keyifleriniz neşik, Royaz? Elhamdülillahi şükür, min kunde Allah Teala rahmet okuyayım. Bunday motor dünyalarga, nersegene bulsa da, şunday motor küz bara, şunday rahat, жылы, күңелләрдән ниндидер Аллаһка шөкер кирне тынычлык кайта кебек балалар исән сау мин гел шөкер кылам сөйнәм һәр аткан таңга шулай өйрәттеләр кичкенәдән күркәм Рояз. Менә шулай кайфләр әйбәт Аллаһка шөкер. Хәзрәт, сез Рояз белән күптәнге дуслар да бугай. Аллаһка шөкер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай насип булды. Без инде беренче көндән бирле Роязның үзе белән, гаиләсе белән таныш дуслар. Шушы танышу дуслык күннән көн, айдан ай, елдан ел арта һәм Алла рәхмәтләре белән инде алар мине өйгә чакыралар, үзләре мәшкә киләләр һәм сез сорап нәрсә әйтеп китәсем килә. Бәлки миндә караучыларны шулай кызыктыр инде. Безнең Рояз дустыбыз да үзендә хезмәтендә вакыт таба, хезмәт итә һәм дә инде Алла рәхмәтләре белән мәчеткә дә йөри, намазга килә, ураза тота, таравихка килә һәм аның бер гадәте бар, ул Аллаһка шөкер килә, тыныч кына намазын укый һәм кайтып китә. Шушындый безнең инде дустыбыз, шуңа да ул гаилә белән һәм Рояз белән без бик таныш. Бүгенге бергә чакырганга да сезгә бик зур рәхмәтле. Үзегезгә рәхмәт, хөрмәтле фикердашлар. Без инде акрын гына тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердашлар, танышу өлеше оригиналь рәвештә башкарыла. Кеше үзе турында үзе таныштырып утырмый, аның гомер буе башкарган эшчәнлеге турында янәшә утырган фикердәше үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Рояз, янәшәңдә мөхтәрәм имам хәзрәтебез Рөстәм хәзрәт Бакиров утыра. Дингә мөнәсәбәтең бүгенге көндә нинди? Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. Без бик бәхетле балачакта әби белән үстек. Безгә Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарын һәм тыймаганнарын әби теге нәрсәгә булса да ул менә өйрәтә торган. Гел авылга кайткач әле нигә залга кирсәм дә әби мәрхүмә инде 7нче елын китте. Залдагы тәрәзәләргә карыйм да, менә безнең кыйбла ягыннан кап-кара булып килсә, әби әйтә торганы мендерләр куйыгыз, кыйбла ягыннан килә, бик каты булыр бу, хай Аллам, яшен булыр микән, буз булыр микән дип һәм тәкбир әйттерә. Мин аны тәкбир икән белмим. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Менә шуларны җырлата торган ди. Без аны аңгыл вакытта белеп бетерми торган идек. Соңыннан инде Рөстәм хәзрәтләре белән, дин әһелләре белән аралаша торганнан соң, аннары танышканнан соң, аларның мәгънәсен аңлый башлагач, бигрәк тә әбигә тагында рәхмәтлерәк булдык. Безнең Әл-Хәм сүрәсен миңа әни өйрәтте. Шуңа күрә мин аны бик рәхәтләндереп бүгенге көндә дә беләм, балаларга өйрәтергә тырышам. Шуңа күрә динне мин бик хөрмәт итәм. Безнең дин чиста дин, безнең дин ул кем әйтмешли тынычлык дине. Шуңа күрә сафлык, аклык һәм яшәгәндә дә бик күп сорауларга җавап бирә ала торган. Һәм гомумән яшәүнең, менә мин путеводитель дип русча әйткәндә, аның менә бөтен сорауларга җавабы бар. Коръән ачасың, имамнарга мөрәҗәгать итәсең, шундый рәхәт, ул күңелнең сафлыгын һәм тормышын рәхәтен күрсәтә торган дин. Мин бик яратам үзебезнең динне. Янәшәдә Татарстанның атказанган артисты Рояз Фасихов утыра. Рояз безнең мәхәббәт, романтика, лирика жанрларында иҗат итә. Шулай ук ниндидер яңа агымнарны да үз итеп гаҗәп үзенчәлекле җырлар яздырып куя вакыт. Җыр эшчәнлегенә һәм сәхнә эшенә мөнәсәбәтегез нинди, дин әһленең рәхмәтегез? Ya Allah rəhmətləri bilən Peyğəmbərimiz də aytdı, əleyhissalatu vesselam, əgər də aldığınızda bir yol tursa, qaysı yoldan barığa, bu yaxdanmı? Peyğəmbərimiz aytdı, əleyhissalam, yürəginizin tırnağınızdır. Yürək, yoki ko'ngil. Şuna da
Мин Раяз белән таныш булганга түгел, монда инде бергәләшеп утырганга түгел, ләкин халык белән дә без эшләгәч, Аллаһ рәхмәтләре булсын, Раязның алдында да әйтәм, үземә дә күңелле, халык әйтә, моңы бар. Яки инде bütün хезмәткәрләргә Аллаһ рәхмәтләре булсын, һәрбер сәхнә булсынмы, бүтән җирдә булсынмы, ләкин менә шушы моң Аллаһ Тәгалә яки бирә, яки бирмәй инде. Бер сәләт Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа да Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булсын инде менә үзенә, аның артында торган гаиләсенә, чөнки инде күп кеше бәлкем инде Раязны сәхнәдә күрә, ләкин аның артында инде Аллаһ рәхмәтләре белән яраткан Хәләҗев Лүтсия, аның гаиләсе, аның балалары, аның терәге, аның бер туганнары тора. Һәм инде шушы сүзләре бездә дага булсын аиләбезгә, әтиләренә, аның инде яшьлектән шулай итеп өйрәткән, терәк булган баяннар, гармоннар, тальяннар белән моң менә әти шуңа тәрбияләгәннәр. Үзебезнең милли табигатыбызда, үзебезнең авылларыбызда, үзебезнең ана телебездә менә шушы матур итеп үстереп, бүгенге көндә безне халыкны шатландыра. Шуңа да аның инде кайсы гына иң беренче җыры булса да ул моңлы. Һәм инде һәрбер җырында бар мәгънә. Шуңа да әлхәмдүлилләh, мин инде бик шат беренче, икенчедән яңа сыйфатлы үсешләр теләп калам. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез, акырын гына тапшыруыбызның төбелешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Раяз, мөхтәрәм хәзрәт, инде ике эшчән кеше килгән икән тапшыруга. Тапшыруыбызның да бүгенге темасы эш. Гаҗәп мөһим дә, гаҗәп гади дә тема, ләкин бик кирәкле сөйләшер өчен, фикерләшер өчен менә шундый зарури тема бу. Хөрмәтле фикердәшләр, беренче сорау шундый булыр: башланган эш беткән эш. Эшне башларга нәрсә комачаулый? Куркабыз, шикләнәбез, тәвәккәлли алмыйбыз. Раяз, рәхим итеп башлап китәле. Миндә теге әүлия түгел, миндә дә ул проблемалар хайран. Ничек кенә әйтәләр, теге иҗат кешеләренең күбесе, талантлы кешеләрнең күбесе ялкаурак була инде, ул аларның кырыенда этәреп тора торган кеше кирәк. Шул безнең профессиональ жаргон буенча әйтсәк, мәсәлән, күп артистларга продюсер кирәк. Ул теге җырмонга кирип киткән, бит әле ул аның белән генә эшне алып барып булмый. Эш бүгенге көндә эшчәнлек, мәсәлән, безнең эштә инде шоу-бизнес өлкәсендә кайный белү, аның бөтен тәртипләрен белү, анда дөрес иттереп эшләү һәм ул үзеңә нинди булса мораль һәм материаль яктан табыш китерергә тиеш бит инде. Шул эшчәнлек. Шуңа күрә һәрбер эшне башлар өчен чынлап та тәвәккәллек кирәк. Һәм мин әле тагын әйтәрем, барбер профессиональ яктан синең ныклыгың, тәҗрибәң һәм ялкаулыгыңны җиңә белү кирәк. Хәзрәтнең сүзләренә дә кушыласы килә, күңелеңне, йөрәгеңне тыңларга кирәк. Күңелең тартамы бу? Менә ул кичкенәдән калган, менә күңелем тартмый, нишләптер. Миндә гел бар ул, һәм төшенкелеккә бирергә ярамый. Анда әйтәм бит, теге психик яктан, физик яктан да син нык дурат шуңа әйтәләр бит, әле теге тәнеңдә, җаныңда син ничектер ныгытып торырга тиешләр. Шуңа күрә эшне башланган эш, беткән эш. Эшне әгәр дә син башлыйсың икән, син инде булса, ничек тә булса аны төгәллисең, һәм аны яхшы итеп төгәлләргә тырышасың. Тагын әле Раяз менә хәзрәт әйтеп китте, йөрәгең кушканча эшлә дип, бераз икеләнсәң, шикләнсәң, башлап та торма дигән сүз бар. Син килешәсеңме? Менә анысы белән дә килешәм. Шуннан та ул шуннан та ул. Аның бар ул менә әлбәттә ниятлисең, бисмиллаһны әйтәсең, күңелең тартмый икән, ул эш белән син шөгыльләнмә, ул эшкә син тыгылма дигән сүз бар. Менә шундый фикер. Хөрмәтле хәзрәтебез, яратмаган эш авыр була. Яраткан эшне ничек табаргасың? Инде эш дигән сүз ул Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә. Коръәндә гарәп телендә булгач ул гамәл дип атала, эш. Безнең инде татар телендә ул сүз кергән гамәл. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул и'малу фасайараллаһу алейкум а'малукум" ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Сезгә Аллаһ Тәгалә әмер бирде, кушты, хезмәт итеп яшәгез. Яки инде гадина әйткәндә, безгә мөселманнарга, бигрәк тә татар мөселманнарына ике кулга бер эш булсын, яки хезмәт кирәк.
Bizde әйтем бар бит инде, алма төш, авызыма төш дигән ул безнеке түгел. Бездә инде җигит кеше 70 төрле һөнәрдә әзлегән мәкаләләр белән диннән чыгып әйтәбез. Шуңа да һәм инде Аллаһ Тәгалә гамәл турында, эш турында әйтә. Син эшеңне, яраткан эшеңне, күңел белән тапкан эшеңне рәхәтләнеп эшлә. Аны Аллаһ Тәгалә күрәчәк, аны пәйгамбәр күрәчәк, аны мөэминнәр күрәчәк дип, шушы Тәүбә сүрәсендә 105-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм дәвам итә, бар шундый эшләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә, яшерен эшли торган. Ну, кеше күрмәсен иде. Теге оят эшләр, кирәкмәгән эшләр, начар эшләр. Ул да эш дип атала гамәл. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, галибул гайби. Мин сез яшергән эшләрне дә күреп торам бит ди. Мин бит белеп торам ди. Шуңа да инде дин эшне бүлә икегә. Әйе. Ул да булса инде хәйле, хәләл, йөрәк яткан хезмәт эш. Әйе. Һәм икенчесе инде аны да эшләүчеләр бар инде тыелган харам эшләр. Шуңа да дин һәр әйбергә инде бәя бирә. Күңелгә яткан эш булсын өчен элек-электән үк менә Раяз дустыбыз әйткәч искә төште. Әби бабайлар барыбызны безне шулай итеп үстерделәр. Бисмиллаһдан башлады. Тордым, бисмиллаһны әйт. Аша утырдым, бисмиллаһны әйт. Мәктәпкә бардым, имтихан бисмиллаһны әйтеп, уны яктан кер. Барыбыз да Аллаһ шөкер шушы әбиләребезнең, әниләребезнең дуалары белән, насихатлары белән шушы Раяз әйтмәшле инде аңламасак та без аны күңелгә сеңеп, канга сеңеп әйттек. Һәм без аны нәтиҗәләрен күргәч, безнең һаман шушы дуаларыбыз алар белән бәйле, шушында күңелле хисләр. Бисмиллаһ дип әйткәч, аны бераз гына дәвам бар. Бисмиллаһи тәвәккәлту галә Аллаһ дигән дугасы. Яки бисмиллаһ Аллаһ Тәгаләнең исеме белән башлам да, Аллаһ Тәгалә тәвәккәл кылдым дигән сүз. Ул да булса безнең менә шушы эшебезнең башыгына түгел, аның дәвамы һәм ахыры да инде матур дөрес һәм инде бер файдалы җимеш китерә торган бер эш булга тиеш. Файдасы. Шуңа да инде күңел буенча шушында безнең мәчеткә үземнең инде җегетләр белән аралашкач инде шуны сиздем. Рамилле җанлар, Рамил дигән җегет йөри, аның дусты Данис улы Ленар дигән дусларыбыз йөри һәм аларның үзләренең хезмәтләре, эшләре бар, бизнес инде үзләренең. Сөйләшеп утыргачтан соң менә алар да миңа асыклап үттеләр. Хәзрәт ди, менә киләләр ди безгә ди кешеләр, әйдә эшлибез дип. Акыл белән утырып карасаң бик файдалы. Ну, бу заказны ачкында кирәк түгел. Күңел тартмый ди. Без әйтәбез, ну, гафу итегез, без сезнең белән инде эшләмибез. Күпмедер вакыт үтә ди, һәм безгә күренә, ничектер алар алдашканнармы, ялганлаганнармы, бирмәгәннәрме, түләгәмәгәннәрме. Күрәсез, менә дингә кергәч, алар намаз хезмәткәрләр, бизнесменнәр, ләкин намазлы. Икесе мәдрәсә бетерде, Мөхәммәдия мәдрәсә бетерде, вакыт таптылар, укыдылар, һаман да инде дин гыйлемнәр алалар. Менә шу Аллаһ та бер бәхет бирә ул, шушы күңел сизгере, яки йөрәк сизгере. Шушы безне алып бара. Йөрәкне тынай белер өчен бу хезмәткә дә кагыла, бу гаилә корганда да кагыла, бу мөгамәләдә дә кагыла, бу бүтүҗедә кагыла. Йөрәк чиста булса, без йөрәкне ишетә алабыз. Йөрәкне инде чистартабыз, без аны барыбыз да беләбез, Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт белән. Раяз, калган эшкә кар явар, башлаган эшеңне ничек вакытында тамамларга? Хәтта минем хәзрәтләргә биргән сорауларымда ишеткәнем бар, хәзрәт, бер ширем бар, башлыйм, тамамлый алмыйм миңа эшләргә. Синең җавабың нидә булыр? Моны инде Синдә бармаган ди шир, әйдә шуннан башлыйм. Миндә башлаган эшне тамамламау дигәне юк. Әлхәмдүлилләһ. Ансын менә ул гаиләдә әти-әниләр тарафыннан кичкенәдән кертергә тиеш. Менә бала мәсәлән нәрсәдер эшли икән, шулай конструктор җәй икән, нәрсәдер эшли икән, ул аны эшләп бетермичә, аны өйрәтергә кирәк. Улым эшләп бетер, эшләп бетергәч коралларны алып куй, әйберләрен җыештырып куй. Менә хәзер инде ул гаилә тәрбиясеннән килә дип уйлыйм. Мен инде башласам аны эшләп бетерәм, аннары нишләп бетермәдем, мине аннары ничектер İşten aşıy başlayım özümne. Kalgan işke qarya ansı naq dürüz. Qayrı vaqt tigi ya organlıqqa sıltanıp, ya tigi ezrek yalqavlanıp bula mine ansı. Yarar irtege nitirim nəli. İrteganın vaqtı bite, ya kirisinçe şunun arkasında köpme özümde galemet kine көңілсіз хәлләргә қалғаным бар. Гіл менә бу бик матур сүз, ул гіл мине алып йөри. Шуңа күрә үзем аннары теге нитилек кебек үземне мактап бирәм. Менә ярый әле мине тәфкишә эшләдем,
бу әйберне кичә алып куйдык әле, ярый, бу әйберне булайша дигәне. Менә бүген инде менә булай дип сөенеп йөрим аннары. Әйбәт Раяз хәзрәт, калган эшкә кар явар. Башлаган эшеңне ничек тамамларга, дини фикерне дә ишетеп китергә мөмкин булса. Дини дип әйткәч инде монда барыбыз да үзебезнең кеше буларак инде дини кеше бит инде ул. Яшьлекне искә төшүмдә мен шуны шушы сорауга шундый менә Аллаһ Тәала шундый илһам бирде. Элекке вакытны искә төшәбез дә без үскән вакытта бик күп тимер чыбыклар иде алюмин. Һәм без бөтен әйберне алюмин тимер чыбык белән биләп куяк та иртәгә эшләп бетерәбез дип әйтик. Ул велосипед булсынмы, ул каеш булсынмы, ул бүтән әйбер булсынмы, ул иртәгә дә эшләмәйде, берсе көнгә дә шулай итеп инде ул шулай итеп алюмин чыбык нык булгач. Ул йөри ул. Йөри бит ул. Сәпит йөри иде. Шалвар төшмәйде. Шалвар төшмәй. Шуңа да инде менә шу искә төште. Дин буенча әлбәттә бисмиллаһи тәвәккәлту ала Аллаһ дип әйткәч, без инде Аллаһ Тәала әйтәбез, Аллаһ исеме белән башлыйм да бетергә тәвәккәл кылам дигән сүз инде. Уйлап кына карагыз, дин шушындый безнең мәнфәгатьне кайгырта. Нәрсәгә эшләсәң дә син үзең турында түгел, дустың турында уйла. Менә син бер эш башладың, дин буенча әйтәбез инде сөйләштек Раяз белән укырга Наил абыйна елга килергә. Көне килеп җитте дә мин килмим. Сөйләштек, килмим. Ярар бер көндә. Но алай булмый бит. Мәсәлән, Раязда инде аның куелган анда концерт көннәре. Юк, килмәйм әле анда бүген анда берәҗә барасы бар. Юк. Беренчедән инде моңа мин сәбәп күрәм инде дин, икенчедән инде әлбәттә Аллаһка шөкер, менә бүген ул сүз бик күп кабатланды тан асыслап үтәм. Ул безнең тәрбия, әти, әни, әби бабайдан кала. Чөнки менә монда барыбызны да авылда безне үстерделәр хезмәт сөеп. Без бакчага чыгасыңмы, җир казыйсыңмы, бәрәңге утыртасыңмы, печән чабасыңмы, утын кисәсеңмы, чишмәдән су яки мал чаласыңмы, яки казым. Бездә авыл татар мөселман җегетләрендә яки бөтен гаиләдә без шулай үстек, Аллаһка шөкер, менә шу эшне хезмәтне сөеп, һәм без менә башлангач, башка да килми фикер, аны тамамламаенча берәҗә китергә. Теге кем әйтмәш? Биткәч уйнарга ярый диләр. Менә шушы, диндә әйтәләр инде. Эш биткәч ярый битте. Тәннән җаңла чыкмаса, аны син эшләп бетергә тиешсең. Һәм ул ел саен кабатлана, без забаны да юк. Чыгындырышы бу искә төште, син әйттең дә, теге анда километр кебек. Менә шунда хәтлегенә инде ул. Авыл булай, утыйсың, аның теге шунда әле теге су аккан җирендә галәмәт күп була торган ул. Менә шул барыбер шуны эшләп, менә сынап хезмәт тәрбиясе сезнең белән бик килешәмәде. Менә дәвамын әйтеп әйтәсем килә. Менә шу фикерендә сорауда булмаса да, киңәш итәм инде башта үземә һәм барыбызга да инде тыңлаучыларыбызга бүгенге көндә инде киләләр мәчеткә сорау белән. Хәзрәт, менә шулай баламны эшкер әле, балам тыңламай, балам буны эшләй, тигән эшләй. Балага инде туганнарыбыз шул ук бер үк ул авырудан дару, ул хезмәт, эш бирсәк балага, аның башы әллә кайда йөрмәй, аның фикере чуалмый, аның әшәкелешә вакыты калмый, әтисе, әнисе кырында чыгып хезмәт итсә, бакчада, түтәлдә булдыраламы юкмы, көче җитмәсә басып торсын. Киңәш итеп инде синең хезмәтеңне күрсен. Менә ул вакытта менә шул ук бик зур безгә инде заман авыруыннан будару, ул инде хезмәт һәм гамәл. Рәхмәт, хәзрәт. Раяз, эш сөйгәнне ил сөйгән. Кешене ничек эштән курыкмый торган иттереп тәрбияләргә. Ике ата утыра бүгенге тапшыруда, икегезгә дә бу сорау мөмкин булса, ничек балаларны эштән курыкмый торган иттереп тәрбияләргә бик мөһим сыйфат бит. Бу бик кызык сорау инде. Мен заманасына карап, тәрбиясе дә аның үзгәрә. Һәм без, мәсәлән, мин үзем шәхсән үземдә нәрсә булмады, шуны балаларга бирергә тырышам. Миңа җоклау күблекмәде, мәсәлән. Тегесе югы, монсы югы, мин теге шуларны теге алып бирергә тырышам. Аларга теге, менә мин моны күрмәдем, мин менә моны уйнамадым. Миндә бу югы дип, аларга нәрсәдер шуны күрсәтергә бирергә тырышам да, менә икенче яктан уйлап карыйм әле, шынап та берәр мәгънәсез ялкау балалар үстермәйбез микән дип тә куркып куям. Аннары шырына карап куясың да, Аллам, без бит инде алар, менә минем Рамазанга хәзер 12 яшь тулды. Без бит инде 12 яшьтә авылда ындыр табагында
рәхәтләнеп булыша торган ик бит инде ашлыклар әйтә торган ик тегесе монсы безгә лите ул техникаларында биреп калдыралар сушилкалар әтәбез аннары анда кул белән керәбез Аллаһның рәхмәтен ничек бер җиребездә өзелмәгән ул техника безопасности кул куясың инде ул нәрсә инде ул теге рәхмәт фәрештәләр саклагандыр инде хәзер менә без уйлап торабыз Ходаем безнең балалар безнең эшләгәннең алар яшендә 10%-ында эшләмәй бит инде син әйтмешли менә үзең эшләгәндә кырыйда шул чүкеш не биреп торсалар хәзер бит мәктәптә дә куркалар менә хәзер быелдан ягылышмасам хәзер кире кайтты бугай балаларны ничектер хезмәт эшләтергә ярый безнеңчә әйткәндә без бит үзебез идәнне җуайык үзебез карны күрик түтәлдә анда җир казыйк шулай бит эш белән безне тәрбияләделәр аннары хәзер мәктәпләр юк ярамый ничек инде балалар ярамый балалар тегене эшләмий күтәрергә ярамый әпкиләргә ярамый шуннан соң башларына барып җитте аларны шунлап та энергиясын куярга белмәгән балаларга күбрәк эш кушалар бит инде бездә шуңа күрә нәрсә генә дип әйтсәм дә теге эш сөйгәнне эш сөяр менә җигет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз моналар барса да безнең балаларны менә тәрбияләгәндә эш белеп үссәләр нинди генә шыр нинди генә замана булуга карамастан алар дөньяга әзер булып мораль һәм физик яктан чыныгып үсерләр дип уйлыйм инде мин. Ләкин мин теге хәзер мактанып утырасым килми, менә минем малай анда минем кыз бөтен яктан да теге булган иткән. Миндә шундый кызганычка каршы бәлки шундый гадәт бар, мин менә үзем күрмәгәннәрне итеп, аларны ничектер җиңелрәк итеп тәрбиялим. Барыбер. Менә шулай дип җавап бирим әле дөрес иттереп. Рәхмәт фикерің өчен. Хәзрәт, сез нәрсә уйлыйсыз? Ничек тәрбияләргә балаларны эшчән итеп? Менә Раяз атам белән бер сыйфаты миңа ашы, ул бер качанда кеше ярым дип сөйләмәй. Ул менә ничек баш, ул сәхнәдә дә, ул камерада да, өйдә дә, мәчеттә дә гел үзенекен сөйли. Дөресен әйтә. Анда икизлек юк. Бу менә бу диндә инде иң зур сыйфатның берсе. Шул башында мин дә әйтәсем килә, монда бәлки миндә теге һәрбер имам бала шулай тәрбияләде дигән сүз түгелдер инде. Чөнки һәрбер имам кайсыдыр бер республикада үзенең районның үзенең авылында үскән һәм һәрбер җирдә үзенең тәрбиясе, үзенең холкы, үзенең хезмәте яки ялкаулыгы, яки әсезлеге, яки инде яшьлыгы бар. Шуңа да бу шулай бәйле, әлхәмдүлилләһ шөкер. Инде динебез әйтә, һәрбер әйбергә мәхәббәт аркылы кара һәм инде хезмәткә. Балаларыбызны нәфрәтләндереп эшләтсәк, ул безнең кымда эшли. Бездән соң китсәләрне укырга анда авылдан районга, районнан шәһәргә яки райцентрга, көллияткәме, колледжга, техникумга, институтка, университетка алар шушы нәфрәттән ышкыналар, бейдән теге шишлегән шикелле. Һәм инде әти-әнисе кирсен күрә. Бүтән намаз, ураза, гыйбадат, хезмәт, менә бүтән әйбердә дә инде динебез әйтә, мәхәббәт күзлеге аркылы күреп аланы инде шулай итеп инде иншалла тәрбияләргә кирәк. Шәхсән үзем турында әйткәндә, мәчеттә хезмәт иткәч, минем зур кызым хәзерге вакытта инде 4нче курста укый университетта, ел сайын Рамазан аенда 30 көн ялсыз ифтарга булыша. Мәчеткә килә, иртәннән кичкә хәтлек, Аллаһ ашкы безнең мәхәллә аны белә, ел сайын килеп аны хезмәт. Каникул вакытында студент булганда да ул имтиханны бирә башлаганда инде җәйгә эш эзләй башлый. Аллаһ шөкер. Менә шулай инде, менә шундый тәрбия булды. Төрле гаилә төрлечәдер инде. Инде улым, ул хәзер инде 1нче сыйныфта инде университетта. Ул инде әлхәмдүлилләһ шөкер бөтен мәчет эшләрендә авыр физик эшләрдә катнаша, намазларга йөри, тарафларны калдырмый. Менә шушы минем яктан иракка җибәрмим. Барып кайткач, монда инде нинди фикер килә, балаларыбызга буш вакыт калдырмаска кирәк. Ләкин моны көчләп түгел, өндәп, нәфрәтләндереп түгел, яратып, шушы вакытта ул әтине дә, әнине дә яратачак, хезмәтне дә, җәмәгатьне яратачак, һәм инде тыныч күңел белән аларны инде читкәдә язмыш шулай булса, инде җибәреп була Аллаһ рәхмәтләр белән. Аның өчен элекке вакытта инде бар иде шундый җәй вакытта лагерьлар, без аны җибәреп карадык. Алар да инде бу намазлы кеше белән, намазсыз кеше белән, безнең милләт, бүтән милләт аермасы юк, уртак тел табып, үзенекен кайырмаенча, менә мин намаз укыйм, әсин юк, менә гади кеше булып бала булып баралар, гади булып кайталар. Монда иң әһәмияте менә шушы инде кешелек сыйфаты
негезе, динебезнең негезе ул мәхәббәт дип инде ассызыклап үтәсем килә. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Тапшыру барышында әйтеп киттем. Тапшыруыбызга 2 эшчән кеше килде дидем. Фикерләшү өлешенә финал соравына да күчәм. Хөрмәтле фикердәшләр, үзегезнең фикерегез үзегез турында нинди соң? Сез эшчән кешеме? Раяз, рәхмәт. Бездә бар эшчән кеше, бездә бар тырыш кеше. Эшчән кеше бар бездә, эшчән инде. Ләкин миңа мәсәлән тырышлык җитеп бетми дип әйтәм. Мин эшчән кеше әлбәттә. Эшчән булмасам бүген сезнең тапшыруыгызга килеп утырмас да идем, мине белмәсләр дә. Ләкин менә һәр эштә, һәр профессиядә бит инде аның нет предела совершенства диләр. Бездә дә шул камиллекнең шиге юк. Шуңа күрә бу әлбәттә ки син үзеңнән үзең канәгать иткән, значит син үлгән кеше кебек саналасың дип уйлыйм мин. Шуңа күрә эштә дә шул, эшчәнлектә дә һәрбер кәсепне алсаң, әгәр син эшчәнлек кенә түгел, әле тырышлыгың да шуңа кушып җибәрсәң, ул инде тагын да зуррак уңышларга китерә. Мин шуңа күрә менә үземә тагын да тырышырга, бу тапшырудан кайтканнан соң тагын да күбрәк тырышырга, ләкин нәфсене дә тыя белергә кирәк. Ул ике яклы пычак. Шуңа күрә әлхәмдүлиллаһи шөкер, теге җырымдагы кебек әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать ансы, ләкин барыбер җайлап кына, әзрәк кенә теге тырышлыкны тагын да арттырыбрак, алга матур эшләр эшләп, балаларны үстереп, Ходай биргән матур гомерләрне үтеп, менә үзебезнең әле җыр сәнгатендә, татар сәнгатендә алып барырга дигән, менә тагын да әле тырышырга кирәк. Хөрмәтле хәзрәтебез, сез эшчән кешеме? Инде Араяз әйтмәшле, инде һәрбер кешегә безгәме, аңамы халык бәя бирә. Һәм инде шушы аны халыктан сорарга кирәктер. Әмма ләкин инде эшчән кешене безнең Татарстаннан башка Җәлил хәзрәтенә хөрмәт итәбез. Бөтен кешене бирәктә аны да, аның әйткән шушы эш киңәшен җиткезәсем килә. Чөнки ул бездән өлкәнрәк, ул тормыш күргән, ул хөрмәтле, ул дәрәҗәле. Һәм ул әйтә, эшчән кешедә иң беренче була иш мәхәббәт. Мәхәббәт ул адәм балаларына барсына да аермаенча. Менә бу кыска, бу озын, бу милләт барыбызда адәм баласы дигән, адәм белән Хавадан дигән, бөтен адәм баласына. Икенчедән инде мәхәббәт була иш бөтен җан иясенә. Әйе. Кошларга да, табигатькә дә, күлгә дә. Менә без ничек кенә үзебезне эшчән дип мактап утырсак та, әгәр дә син менә хәер эшеңне дә яхшы итеп эшләсәң дә, ләкин син үзең эшләгәчтән соң үзең артында чүп калдырсаң, эшләгән урында табигатькә чыккач, ялда чыккач, балалар белән чыккач, синең ул эшчәнлегендә ни файда бар? Нинди кирәклеген бар инде, әйе. Шуңа да менә бөтен бергә дә инде мәхәббәт, хәтта ки бездә диндә шуны сүз бар. Син шин мәхәббәтне тоясың килсә, дошманны яратып кара. Ну бу бик авыр эш. Бик авыр бу. Дошман белән әле сөйләшергә авыр, дуслашырга авыр. Әле сөйләшә башласаң да күңелдә нәрсә, монда инде шушындай дәрәҗә, шуңда Җәлил хәзрәтләре бу барсы да диннән, Коръәннән алып әйтә инде. Инналлаһа юхиббул дип Аллаһ Тәгалә әйтә, мин яратам мәхәббәт дип, мәвәддә ва рахма, мәхәббәт һәм рәхмәтте Аллаһтан дигәч инде иң беренче эшчән, яхшы эшчән турында сүз бара, зур хәрефтән инде ул кешедә бөтен бергә карата мәхәббәт була тиеш. Икенчедән инде шушы Җәлил хәзрәтләре әйтә, яхшы эшчәнле кеше рәхмәтле була тиеш. Рәхмәтле. Кайбер вакытта без гап-гади тел белән рәхмәт әйтергә дә яки уялабыз, яки кыйнсынабыз, яки кирәк санамыйбыз. Гап-гади кем генә булсын, менә килеп кердек монда, яки мәчеткә. Менә без карайбыз бит, кай хәзрәт, юк, син чиста идәнгә бастың икән, монда җыштыручы апа бар икән. Рәхмәт апа, мәче чиста дип әйтсен. Әйе. Әйе, хәзрәт инде ярар анда. Әйе. Яки берәр инде икенче кеше. Ну, бөтен мәчеттәге дежур бабайга, ул сине аяк кием саклап тора. Ул синең чисталыгыңны, ул ишегеңне, ул тәһарәтне күрсәтә, киңәш бирә, дуа кыла. Менә бөтен яхшы эшчән кеше ул рәхмәтле була тиеш. Аллаһ Тәгаләне алып, бөтен инде хәтта ки дошманга да. Нәрсә дошманга? Чөнки дошман булмаса, син үсмисең. Вот конкуренция дип әйтәбез, ярар икенче сүз конкурент. Менә авылда да әйтәләр бит инде, авыл башына бер эшмәкәр
сала кибет. Берничә ай бик яхшы, икенче ай уртасы, өченче ай инде үтмәгән товарын сата, һәм әйтә. Сорау чыккан бит инде. Хей, алып бетерәләр аны. Тиякта авылның башында конкурент кибет ашада свежий товарлар кайта башлагач, нәрсә эшләй бу? Свежий кайта башлый. Шуңа да аларда кирәк, Аллага да рәхмәтле. Дини кеше, без анага тиешбез, бөтен ябергә дә рәхмәтле. Без көрәшмәсәк, хәтта ки физик яктан без сәламәт булмыйбыз. Бер галим килеп чыкса, син дә үзенекен итә башлайсың. Моммо, гыйлемме, динме, менә шушы без бөтен ябергә дә дусларга, якыннарга, әтигә, әнигә, Аллаһ Тәгаләгә хәтта ки барсына да рәхмәтле була тиешбез. Һәм бик матур инде өченчесе, бөтен кешеләр яратыр дип әйтәм инде. Моны безнең инде хәзрәтләр бижәр хәзрәт әйтә инде. Яхшы эшчән кеше кем була дигәч, кеше эшенә кысылмаган кеше ди. Кеше эшенә кысылмаган кеше. Чөнки без бик каты иләтә яратабыз. Менә үземнән шәхсән мәчетне без инде 2013-тә проектны эшләтеп 14-тә инде безнең хәл күләмендә зурайды. Икенче катта эшләгәч инде мәчет салучы җегетләр килде. Мәчет салган кешеләр килде. Проекты бар, сметасы бар, бөтен кагазлар ничек буласы бар. Ләкин инде бер белмәгән кешеләр килеп инде нәрсәгә тактаны буларга сугасыз, нәрсәгә буларга сукмыйсыз, нәрсәгә казакны чүкечне буларга тотасыз дип инде өйрәтеп торалар. Монда бар инде шушы хезмәткәрләр, профессионаллар. Кирәкмәгән эшкә без кысылабыз. Шуңа да инде менә 3нче киңәш, бу инде безнең менә шу остазларыбызның киңәше инде җиткезәм килә безнең мәхәлләләребезгә, халкыбызга кирәкмәгән эшкә инде кысылмау, чөнки безнең 80% тормышыбыз, көндәлегебез үтә безгә кирәкмәгән әйберне сөйләп, яки кирәкмәгән әйбер турында уйлап, менә син бик матур киңәш бар. Син бөтен кешедә, бөтен җәмгыятьтә яхшылыкны күр, начарлыкны күрә кисә, теләсәң үзеңә кара. Беренчедән. Икенчедән үзеңнән тап. Өченчедән син үзең төзәт. Менә шу кагыйдә белән яшәсәк, бәлкем без яхшы эшчән, бәхетле, иманлы мөселман кешеләр булабыз дип инде уйлап куям мин иншаллах. Рәхмәт хәзрәт. Менә шундый киңәшләр булды бүгенге фикерләшү өлешендә. Без инде ахырын гына тапшырубызның ахыргы өлешенә, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлеше булайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенә бер сорау бирергә тиеш. Ул сорау ул фикердәшенең гомер буе шөгыльләнгән эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш билгеле. Хөрмәтле Раяз, бүгенге көндә күңелеңне нинди дини сорау борчый, рәхәтләнеп җавап таба аласың, хөрмәтле хәзрәтебез янәшәңдә. Без Рөстәм хәзрәт белән бик Аллаһка шөкер еш күрешәбез. Минем әллә нинди сорауларым да юк. Әле без менә башланыр алдыннан, тапшыр башланыр алдыннан бик кызык бер тема белән сөйләшеп утырган идек. Бәлки ул сезнең телеканалны караучыларга да кызык булыр. Мен кайры вакыт күрәм, хәләл майонез, хәләл йомырка, күлеп куям инде ул хәләл йомырка булсын өчен әтәч мөселман булырга тиешме инде ул. Нәрсә соң инде ул, ансы нәрсә соң инде ул күкәйнең, йомырканың нәрсәсе ярамаска мөмкин дигән менә шул сорауны бирдем кебек. Сездә дә мин теге әзерләнеп килмәгәч, шушы сорауны бирим дә, аның җавабын белсәм дә, бәлки тыңлаучыларга кызык булыр. Бу бик дөрес сорау, чөнки инде җәмәгать, халык көлеп йөри. Беләбез инде колбаса хәләл, ит хәләл, бусы инде хәләл түгел икәнен, гыйлемебез җитмәгәч, без аңламаган әйбергә ничектер инде карыйбыз. Райс кардәшебез дә шушы сорауны бирде. Безнең Аллаһка шөкер нәзәрәттә, диния нәзәрәтендә, мөфтиятебездә бар күп бүлекләр, аның берсендә хәләл комитет дигән сүз. Хәләл комитет ничә еллар эшләп килә һәм безнең инде җәмгыятебез, безнең Казаннан, Татарстаннан хәләл комитеттан килеп тә үрнәк алучы бар калган регионнар. Бу бик әһәмиятле һәм бик кирәкле. Әлбәттә, аларның эшләре күренмәсә дә, алар көн саен ялсыз хезмәт итәләр. Сезнең безнең өчен күңелебездә шик калмасын өчен шушы сорауга, һәрбер сорауга җавап бар. Ләкин аны менә шулай итеп ташуларга килеп сорау биреп ишетергә бер сәбәп кенә кирәктер. Яки инде тыңлаучыларыбыз ишетеп, аны инде калгана җиткезәсе, ул да инде сезнең өстәдер. Мәсәлән, инде хәләл сөт буенча сорау биргәндә, диния назараты һәм хәләл комитеты аңлата, табигый сыердан сөт чыкты, сөтне саудык, ул хәләл, бер шик тә юк.
Ләкин бүгенге шундый замана, элекке сөтне савайык та, кичкә, но иртәнгә ул бозыла иде. Бүгенге сөтне инде алабыз да, бер атна эчеп бетермәсәк, ул саклана, ичмәсә икенче атна саклана, бозылмый. Барыбыз да анашыла, анда нәрсәдер кушалар. Моңа инде 2-гә 2-не 4 шикелле анага кирәк. Акыл белән дус булырга кирәк. Һәм инде хәлал комитет нәрсәдие, шушы бозылмасын өчен салган ингредиентлар, анда инде төрле матдәләр салына, без тикшерәбез дия. Харам исемлегендә булган матдәләр салынса, анда инде Е хәрефеннән башлаган саннар, анда инде бүтән компонентлар харамнан эшләнгән хайваннардан булса, без әйтәбез, бу хәлал түгел, һәм без пишәт куймабыз. Әгәр дә чип чиста, сөт чиста, анда салынган матдәләрдә анда инде барса туры килсә, без аңа гына үзебезнең келәмне, пишәтне куябыз. Менә бу хәлал сөт дип. Асыл сөт там бер мәртәбә әйтәбез инде ул хәлал, менә шушы кушылмалар белән тикшерелгәч, ул да хәлал. Монда хәлал дигән сүз гомумән инде туганнарыбыз ул кешегә зыян түгел. Кешегә инде файдалы дигән аната. Ит белән генә бәйле түгел, бу бөтен якка да инде. Йомыркага карата инде күптән булган шушындай хәл. Күрше өлкәдә Казакъстанда хәлал комитет әйтте, алып кайтканнар, ул да булса гадәттән тыш йомыркалар, искусственное яйцо. Бер дәүләттән бик күп партия, Казакъстан мөселманнары да шикләнеп тикшерә башлагачтан соң караганнар, ул искусственный, гадәт табигый түгел. Әлбәттә анда нинди файда, анда зыян гына. Аны тән организм эшкәртә алмый, табигый булмагач. Һәм хәлал комитет алып куя шушындай үзенең җиһазларын, беренчедән карый, бу табигый йомыркамы? Беренчедән, икенчедән инде хәттәки карыйбыз ди, йомырканың ичендә чиби башланмаганмы? Аның беренче күренеше кызыл кан тап. Кызыл тап булса, анда хәзер чиби зародыш үсә башлаячак дип. Без шуларны кешегә ашата алмыйбыз, без карыйбыз, менә шулай булмаса, бу чиста булса, без әйтәбез, бу тәнгә зыян китермәй, яки бу хәлал дип ярый, ашарга ярый. Ярый дигән сүз. Шунда әлхәмдүлилләh, бик яхшы сорау. Аны инде менә үзебез арабызда да шиша тишбез, һәм без инде калганларга да җиткезә тишбез. Бу да инде кешенең эше, кешенең хезмәте, хәлал комитетның хезмәте. Һәрбер кешенең хезмәтеннән көлеп була. Ничек инде йомырка, ничек сөт дип, ләкин инде кемдер безнең дә хезмәттән көләргә мөмкиндер, ләкин без әйттек инде, бүгенге табышырда кешедә нинди генә хезмәт итсә дә анда яхшылыкны табабыз, кимчелекне инде үзебездә эзлибез, Алла белсә. Хәзрәт, бездән дә көлделәр гомер буе, мәсәлән, бик биек җырчыбызга имеш әнисе шалтыратканда әйтә икән, улым, син һаман җырлап йөрисеңме, или бер җиргә эшкә урнаштыңмы инде дип. Шуңа күрә бер нәрсәсе дә юк. Бик зур рәхмәт җавабыңа. Алла кабул кылсын. Раяз, син җавапна канәгатьме? Бик тә канәгать. Шуннап та бүгенге көндә бик кызык, менә ул майонезлар, майонез битне күкәйдән ясала, менә алар бөтенесе бер-берсенә ялгангандыр инде. Шуңа бик зур рәхмәт. Хикмәте бар икән. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә Татарстаннан аткызган артист Раяз Фасыйхов, сезнең җырчы кешегә нинди сорауыгыз бар? Рәхим итегез. Иң беренче инде ул да булса мәрҗани сүзләре әйтәсем килә, Коръәндә булмаса да дип, мәрҗани хәзрәтләребез безнең динебезне саклап кала. Үзебезнең ана теле, милли гореф-гадәт һәм безнең милли киемнәр ди. Безнең инде Раяз дустыбыз, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh шөкер, һәр вакытта да үзебезнең милли киемнәр белән шушыңа әйтәсем килә. Чөнки сәхнә кешеләрен җыр булсынмы, калган әйбер булсынмы, кемдер Коръәннән карый да, булмаса инде тәнкыйтьли башлый бит әле безгә. Әйткәнебезчә, безгә кирәкмәгән дип, нәрсә өченче чәл хәләт инде үзенең эшенә кысылма дип әйтте бит казый, Татарстан башкасы. Ну кысылма син. Булган матурлыкны күрә белеп инде менә шушы тышкы. Ләкин инде минем сорау, Раяз дустым, инде ул да булса, сез дә халык белән эшләйсез инде, без дә мәчтә халык белән эшләгәч, шушы халыкка сәхнәгә чыккач, беләсез микән, юк микән, вагызга, гаеткә чыккач, мамма булып син керәсең, синең бөтен хәлең бетә, синең бөтен менә энергияң алына, шушы энергияны ничек туплыйсың? Суга туз салып, бисмиллahны әйтеп, менә шушы баш төбәсеннән чүмеч белән куеп җибәреп, менә шуннан да яхшысы юк. Мине су нитә, шифаландыра. Су, табигать, һәм инде теге барбер шул позитивлык, өйдә балалар, һәм иң мөһиме менә хәзер теге искә төшерә башладым, әбинең үзенең язып калдырган дугалары бар.
Менә шуны алып әле теге ясап бити дип әйтәләр инде аны бездә, нәрсә дип дөресенчектер. Шуны алып менә бер медальон кебек әйбер ясарга дип та уйлап йөрим әле. Потому что күстәнәләр, күстәләр, алар аның теге көймешле ул әйберләр бар. Теге сез битендә ярар, теге дугаларын беләсез дә эшкәреп куясыз үзегезне, или бер-берегезне. Бездә әле ул аның хатлык теге барбер, мәсәлән, мин бүген дә синнән сорадым, бугай кем бар бездә әйбәт итеп эшкәрә торган дип. Безне әле әби эшкәрә торган, менә искәрчә аңламый торган, ул башлардан сыйпап, колакларга теге дип шунда өрә-өрә сиңа эләктеме икән ул белмим, ләкин без менә шундый бәхетле балачакка эләктек. Шуңа күрә менә шушы барбер шул бисмиллахны әйткән су, туз белән менә ул ничектер юып төшереп, сиңа яңадан ничектер чистарырга ярдәм итә. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, хәерле, имин нәтиҗәле тапшырулар булсын. Амин. Вакыт табып килгәнегез өчен сезгә кабаттан зур рәхмәт. Без инде хөрмәтле тамашачыларыбызга бүгенге тапшыруны караганга олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Кабаттан исегезгә төшерәм, бүгенге тапшыруда катнаштылар, дини фикерне тәкъдим итте. Мәркәзебезнең Гадел мәчет имам хатибы, телеканалыбызның якын дусты Рөстәм хәзрәт Бакиров. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле көннәр булсын барыгызга да. Дөньяви фикерне тәкъдим итте популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Рояз Фасыйхов. Хәерле көннәр, исән-имин булып, матур иттереп яшәргә, җырлашып, бергә яшәгәле. Без сезнең белән хөрмәтле телевизор караучылар, киләсе очрашуларга кадәр дип сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сау булыгыз.